25 декабрда югары шепкә җирегенә караган Имәнле башта фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Имәнлеләр шатлыгын уртаклашырга җигүле атта Кыш бабай белән кар кызыга килде. Тантанада рәсми затлар катнашты. Бүген дә шул традицияны саклап, без менә Сәрәпәле авылында сезнеке кебек итеп магазин төзегәнек, аны ачтык. ФАП 198 кешегә хезмәт күрсәтәчәк. Әлеге фельдшер-акушерлык пункты районда Татарстан Республикасында беренчел медицина ярдәме күрсәтү учреждениеләрен сафка бастыру программасы кысаларында төзелгән 10нчы объект. Капитальные вложения в инфраструктуру, они очень важны. Я уверен. Агымдагы һәм киләсе ел катлаулы чор булуына карамастан, авыл хуҗалыгы, сәламәтлек саклау, авыл мәдәнияте өлкәсе буенча программалар дәвам итәчәк ди Иван Гущин. Бирдә халык активлыгы эшкә булганлыгы белән аерылып тора, шуңа да авыл әллә кайдан игътибарны җәлеп тора. Яңа ФАП бинасы белән авыл тагында тулыланып китте. Район үзәгеннән ерак булган авылга ФАП кирәк иде. Сәламәтлек иң мөһиме шул. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.